Татарларны берләштерә торган Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды дәвам итә. Бу минутларда Казан Экспо күргәзмәләр залында минем коллегам Айзилә Батырханова эшли. Ул шушы мизгелләрдә безнең белән туры эфирда. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды пленар утырышына санаулы минутлар калып бара. Биргә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның да килүе көтелә. Пленар утырышта Милли шураның яңа составы билгеләнәчәк. Шулай ук алдагы 5 елга планнар төзеләчәк. Исегезгә төшереп узабыз, Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды 30 июльдә башланып китте. Биргә дөньяның 35 иленнән 1000 ярымнан артык кунак килде. Алдагы көндә алар төрледән-төрле дискуссион мәйданчыкларда фикер алышты. Хәзер шул турыда сезгә репортаж карарга тәкъдим итәбез. Halkım minem Hürmetli millettaşlar, hürmetli съезд делегатları hem çağırılgan konaklar, sizni съезд uyuşturucu komiteti hem şahsen öz isimimden Tatar Dünyasının merkezi Kazan'da İhlas Köngül'den selamlayayım. Bu yılғы съезд Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin ustafı negizinde hem Tatarstan Prezidenti Rüstem Nurgaliulı Minnehanov'ның ukazı boyunca jayıldı. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8-nче съездын açık deyip ilan etem. Biz birge, bizning kuch birdamlikda. Butun dunyo Tatar Kongressining 8-nче съездына Россия төбәкләреннән 706, чит илләрдән 176 делегат килде. Быел беренче тапкыр Перу иленнән дә вәкил бар. Иң яшь делегатка 18 яшь булса, иң өлкәненә 87. Ә иң зур делегация ут кешеләребез Башкортстаннан. Үзебезнең делегатлар белән дә оралашып, шуны әйтәсем килә. Кешеләргә шушы оралашу бик мөһим. Алар шушы оралашуларга сусаган. Һәм менә бүгенге утырышлардан әлбәттә без проблемалар күтәрүендә көтеп калабыз. Ниндидер яхшылыклар белән бүлешүне һәм яманлыкны да яшермичә сөйләшүне көтеп калабыз. Булган проблемаларга җаваплар, фикер алышулар дискуссион мәйданчыкларда барды. Милли мирасыбызны саклау, аның бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышырга сәнгать осталары, язучы, шагыйрьләр, театр әһелләре җыелды. Безнең татар мәдәнияте, татар музыкасы, татар теле менә шулай алга барсын, киләчәктә дә бүгенге кебек яңгырасын татар җыры, татар моңы, татар теле. Кул-кулга, йөрәк-йөрәккә, рухи-рухига. Бу конгрессның беренче максаты татарларны берләштерергә. Һәр татар тарихи шәхесләрне һәм хәзерге заман татар дәүләт эшлеклеләрен белергә тиеш. Бу милли горурлык тәрбияләү мәсьәләсендә бик мөһим дип саный Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съездында катнашучы вәкилләр. Безнең татарның данлыклы кешеләр турында булган мәйданчыкта катнаштык. Бик кызык барды. Бик чыгыш яшаучылар шундай кызык кешеләр булдылар. Шуңа күрә бик диккать белән бик кызыксынып тыңлап утырдык. Татарлар өчен үз тарихын саклау өчен, үз телен саклау өчен без дә хәзер янында бардык, күрдек, бергә намаз укыдык. О безнең өчен иң мөһим. Безнең әби-бабаларының гадәтләреннән biz дәвамчıyıq. Идел буе Булгарстанында ислам динен рәсми рәвештә кабул итүнең 1100 еллыгы уңайыннан татар дөньясы һәм ислам дине үзәк темаларның берсе булып торды. Австралиядә яшәүче төрки халыклар инде уйгырлар һәм татарларга бик катысыннан менә ураза гаете һәм курбан гаетләрендә алар менә 3 көн дәвамында гаетләп йөриләр. Һәр кеше зур иттереп шуны өстәлләр әзерләп куя име, шул менә бер-берсенә гаетләп кунакка йөришәләр. Милли мәсьәләләр, милли мәгариф, балаларга милли тәрбия бирүдән башлана. Глобальләшү чорында балаларга кече яшьтән туган телебез, татар телен өйрәтү һәр төбәктә авырткан урыннарның берсе. Пенза өлкәсендә 100 меңнән артык татар яши. Һәм бездә дә татар телен беләләр. Безнең милли гореф-гадәтләребез, йолаларыбыз, җырларыбыз, телебез, киемнәребез Аллага шөкер саклана. И Ямал-Ненецкий автономный округта татарлар бик дус,
Без үзебезнең телне саклау, традицияларны, культураны саклау өчен дә бик күп эшлибез. Шуңа күрә безнең шәһәрдә татар теле дәресләре дә керә, үзебезнең театрыбыз бар, ансамблебыз бар. Шуңа күрә без бүтән бәйрәмнәрне калдырмыйча бер вакытта да елда үткәреп барабыз. Шунысы куандыра, татарлар эшмәкәрлектә бер-берсенә ярдәм итеп тора. Татар эшмәкәрлеге һәм иганәчелек мәйданчыгында яңа элемтәләр, дуслык күперләре урнашты. Мәскәү татарлар гел актив, анда татар мәдәни үзәген алсак мол, башка 18 югары уку йортларында гына безнең студентлар якташлыклары гына эшләп килә. Әлмана Равил Галимович Ахметшин инициативасы һәм аның активлыгы белән 2 һәйкәл куелды. Мына бу 10 ел эчендә Муса Җәлилебезгә һәм Бөек Тукаебызга Мәскәүнең үзәгендә. Шуңа күрә сәбәпләр дә туып килә, чаралар да күбәйеп бара. Татар төбәк тарихын һәм тарихи мәдәни мирасын өйрәнү мәсьәләләре дә күтәрелде. Татарның мәгълүмат кырындагы үзгәрешләргә дә игътибар бирелде. Мин инде үзем журналистика факультетында укыган кеше буларак, мондагы татар матбугатының бүгенге хәле турындагы мәйданчыкта катнаштым. Әлбәттә, бик кызык. Хәзерге көндә татар матбугаты интернеттан ничек үзен үстерүе һәм телевидениесен нинди халәттә булу, шулар барысы да бик кызыклы булды. Шул мәйданчыкта катнаштым. Татар халкы сибелеп яши. Бу конгресс безне бөтенебезне бергә җыеп, күңелле итеп, бер-беребезне күреп, танышып, шундый эмоциональ белән китәбез инде моннан. Бүтән дөнья татар конгрессы 5 ел дәвамында дөньядагы сәясәтне аңлап эшләде. Бу турыда Милли шура утырышында Васил Шәйхразиев билгеләп үтте. Беренче көннең пленар утырышында президиум башкарма комитетның контроль ревизиясы комиссиясының яңа составы расланды. Бүген исә Бүтән дөнья татар конгрессы рәисе, аның урынбасары Милли шураның яңа составы сайланачак. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.